Исәмесез игътибарыгызга Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышын тәкъдим итәбез. Студияда Фәнис Камал. Бүген безнең программабызда. Мәктәпләрдәге иминлек, хастаханәләрдәге оперативлык һәм заманча технологияләрнең роле. Күбрәк импортны алыштыру буенча сораулар куелды. Цифрлы үсеш тармагы белгечләре алдында нинди бурыч максатлар билгеләнде? Бу хакта тулырак Инзилә Хөсәйнова. Соңгы бер атна эчендә генә республикада кеше үлеменә китергән 9 юл һәлакәте булган. 16 кешенең гомере өзелә. Это говорит об одном, что тяжесть последствий этих дорожно-транспортных происшествий максимальна. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре нәрсә турында кисәтә? Шулпан Касымов репортажында. БРИКС уеннарында җиңгән Татарстан спортчыларын Кремльдә бүләкләделәр. Уеннарда катнашкан егет һәм кызлар аларның тренерлары үзләре өчен нинди нәтиҗә ясый? Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Казанда узган Сабан туе төрле милләт вәкилләрен берләштерде. Кунаклар безнең гореф-гадәтләребез белән танышты һәм ярышларда көчләрен сынап карады. Тынычлык бистәсендәге Сабан туе һәм БРИКС уеннарының милли рухтагы ябылыш тантанасы турында Илдар Тафиуллин. Кырым һәм Дагыстанда бүген матәм көне кичә герой шәһәр Севастополь Украина хәрби көчләре һөҗүменә дучар булды. 4 кеше үлә, шуның икесе балалар. 150 кеше зыян күрә. Дагыстанда 3 көнлек матәм игълан ителде. Террорчылар һөҗүменнән 15 хукук сакчысы һәм берничә гади кеше дә һәлак булган. Алар синагога һәм православие чиркәвенә бәреп керә. Татарстан рәисе Севастополь губернаторы Михаил Разважаевка кайгы уртаклашу телеграммасы җибәрде. Анда Татарстанлар Украина кораллы көчләренең Севастопольгә җибәргән ракета һөҗүме нәтиҗәсендә гади халыкның үлеме турындагы хәбәрне тетрәнеп кабул итте диелә. Рөстәм Миннеханов Дагыстан башлыгы Сергей Меликовка да хөкүмәт телеграммасы җибәрде. Республика халкы Дербент һәм Махачкалада булган террорчылык хәбәрен ишетеп бик тетрәнде. Ату нәтиҗәсендә гаепсез кешеләр һәлак булды һәм зыян күрде. Җинаятьчеләр барысы да ерткыч гамәлләре өчен җәзасын алыр дип ышанабыз дилә телеграммада. Татарстан мөфтие белән митрополиты да уртак мөрәҗәгать юллады. Алар гыйбадәтханә, Дагыстан һәм Севастопольдәге башка объектларга һөҗүм итүгә нәфрәтен белдерде. Иминлек турында бүген цифрлы үсешкә ярдәм итү берлеге утырышында да сөйләштеләр. Монда сүз имин мәктәп кебек инновацияле проектлар турында бара. Ясалма акыл һәм видео күзәтү системасы белән бирү учреждениеләрен даими контрольдә тотачак проектны Казанның 11-нче лицейында сыйлар. Анда бүген Рөстәм Миннеханов катнашында чираттагы утырышта узды. Тармак белгечләре алдында торган төп максат мәгариф учреждениеләрендә иминлекне саклау ди Татарстан рәисе. Цифрлы технологияләр балаларның куркынычсызлыгын тәэмин итүдә ничек ярдәм итәчәк? Бу хакта Инзилә Хөсәйнова. Данный комплекс ориентирован на повышение уровня безопасности школ. Бу Татарстан IT белгечләре уйлап тапкан яңа проект Имин мәктәп дип атала. Әлеге программа утлы коралны, ярдәм сорап мөрәҗәгать итүне, ызгышу сугышларны танып белә һәм мәктәпкә кергән һәркемне истә калдырып теркәп бара. Искусственный интеллект понимает, что в кадре оружие. Ясалма акыл кадрда корал барлыгын күрүгә автомат рәвештә хәбәр бирә. Мәктәпнең сак хезмәте бу мәгълүматны шунда ук белеп ала, сигнал бер юлы полициягә дә җибәрелә. Проектны Казанның 11-нче лицейында бер ай сынаганнар. Хәзер ул Россиянең цифрлы үсеш министрлыгында теркәү узарга тиеш. Аннан соң пилот проектны башкаланың 11 белем бирү учреждениесендә тормышка ашырачаклар. Система тулысынча Россиядә ясалган. Аны бүген Рөстәм Миннехановка тәкъдим иттеләр. С помощью видеоанализа и дронов мы можем определять незаконные свалки мусора. Әлеге цифрлы платформа республикадагы әйләнә-тирәдәге экологик чисталык өчен җавап бирәчәк. Ул табигатьне пычрату чыганагын 99% төгәллек белән ачыкларга мөмкинлек бирә ди белгечләр. Ну, условно говоря, едет большегрузная машина, везет. Мисал өчен йөк машинасы ком ташый дип күз алдына китерә. Инспекторлар аны туктатып, электрон документ таләп итә ала. QR-код аша лицензиясе бармы, юкмы икәнен тикшерергә була. Комны нинди күләмдә ташырга яраганлыгын да карый алачаклар. Тагын бер проект ашыгыч ярдәм системасын автоматлаштыру. Аны да Рөстәм Миннехановка күрсәттеләр. Бу табибларны көтү вакытын киметергә, ярдәм күрсәтүне тизләтергә мөмкинлек бирәчәк. Һәр көнне әлеге система аша 5000-гә кадәр мөрәҗәгать эшкәртелә. Хәзер аны Имин мәктәп проекты белән берләштерергә телиләр. До заявления учителя или охранника
Укытучы яки сок хезмәткәре ярдәм кирәклеге турында хәбәр иткәнче үк имин мәктәп программасы аша сигнал ашыгыч ярдәм системасына китәчәк. Шунда ук авыруның кем икәнлеге һәм кайда булуы ачыклана. Рөстәм Миңнеханов аеруча зур игътибарны мәгариф учреждениеләренең иминлегенә юнәлтергә кушты. Обеспечение безопасности учебного процесса – одна из важнейших задач. Сегодня решение по биометрическому доступу и обработке видеопотока на основе искусственного интеллекта предлагается рядом компаний. Часть этих решений уже пилотируется в образовательных учреждениях республики. Алда торган тагын бер мөһим максат ел ахырына кадәр Россиядә язылган компьютер программаларына күчү. Татарстанда әлеге эшкә беренчеләрдән булып дәүләт хезмәткәрләре алыначак. Совместно с компанией ICL мы ведем работу по переходу республиканских и муниципальных учреждений на операционную систему Astra Linux. И, конечно, задача до ноября текущего года или в ноябре, это последний срок. Төп мәсьәлә монда сорау мин куйган идем, аларны җыйганда мен әйтәм, нинди проблемалар бар, бу тормышка ашырырга бу карарны бөтенесе әйтәләр юк дип. Шуның өчен бармы юкмы икән белербез күзгә таба. Узган ел дәүләт органнары, югары уку йортлары, масса күләм мәгълүмат чаралары сайтларына миллионга якын киберһөҗүм булган. Бу 2022 ел белән чагыштырганда 3 тапкырга артыграк. Рөстәм Миңнеханов үзебездә җитештерелүче техника һәм программаларны кулланып кына әлеге мәсьәләне хәл итәргә була дип белдерде. Инзилә Хөсәенова, Алия Хәйретдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Севастополдәге фаҗига белән бәйле рәвештә гадәттән тыш хәл вакытында яшеренү өчен булдырылган урыннарны тәртипкә китерергә Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугманов бүген эшлекле дүшәмбе утырышында шундый бурыч куйды. Алар норматив таләпләргә туры киләме, моны инде җаваплы хезмәтләр атна ахырына хәбәр итәргә тиеш. Тимур Нугманов әйткәнчә, фаҗигадан соң халык аннан шул хакта кызыксына башлаган. Район җитәкчесе проблемалы булып иске торак фонд саналады. Алардагы подвалларга еш кына су төшә, быел шундый урыннарга ремонт ясауда планлаштырылган. У наших жителей сразу возникают вопросы тоже по поводу готовности наших служб и систем. Җаваплы хезмәтләр һәм гадәттән тыш хәл вакытында яшеренү өчен булдырылган урыннар ни дәрәҗәдә әзер? Бездә яшәүчеләрне шул мәсьәлә борчый. Матбугат хезмәте әлеге мөрәҗәгатьләрнең кайдан алынуын барларга тиеш. Халыктан сораулар бар икән, департамент белгечләре шунда ук урынга чыксын. Тиз арада иминлек мәсьәләләрен хәл итәргә кирәк. Сразу на место надо выезжать. Всеми службами разбираться. Максимально с короткие сроки устраняем все замечания. Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсе Лобио салатында бутулы токсинның иң куркыныч түрен ачыклаган, исегезгә төшерәбез. Узган атнада бу кешеләрнең күпләп агулануына китергән иде. Россиядә ботулизм белән 200-дән артык кеше хастаханәгә эләкте. Беренче нәтиҗәләр Татарстанның гигиена һәм эпидемиология үзәгендәге тикшерүләрдә расланды. Моның өчен Казанда зыян күргән 20 кешедән һәм китереп бирү хезмәте складларындагы 70-тән артык салат анализы үрнәге алынган. Тагын 5 үрнәк буенча тикшерүләр дәвам итә. Бүген хастаханәдән 4 татарстанлыны чыгарганнар, шул ук вакытта әле 12 кеше табиблар күзәтүендә. Аның 7-се реанимациядә. Россия буенча 149 кеше хастаханәдән өенә кайтарылган. Костромадан 21 яшьлек бер студент һәлак була. Ул табибларга сум мөрәҗәгать иткән диелә. Ел башыннан республикада 1271 юл һәлакәтендә 1000 артык кеше тән җәрәхәтләре ала, 140-ы үлә. Әлеге фаҗигаларның сәбәпләре бер: каршы як юлга чыгу, тизлек арттыру, исерек килеш рульдә йөрү дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре. Алар соңгы атнада булган юл һәлакәтләре һәм үлүчеләр саны артуны исәпкә алып, ашыгыч рәвештә матбугат конференциясе дә үткәрде. Соннар тетрәндергәч, бер атна эчендә генә кеше үлеменә китергән 9 юл һәлакәте теркәлә. Аларда 16 кеше һәлак була. Иң тетрәндергеч юл һәлакәте 20 июнь көнне Аксубай районында теркәлде. Монда бер юлы 5 кеше һәлак булган. 15-нче Лада машинасы каршы як юлга чыгып, Приора автомобиле белән бәрелешә. Лично выезжал на это дорожно-транспортное происшествие. Ул урынга шәхсән үзем бардым. Бу ике авылны тоташтыручы юл. Машинада күп йөрмәй. 15-нче Лада автомобиле гаепле дип фаразлана, чөнки исерек булуы ихтимал. Салонда эше бетерелмәгән сыра шешәсе табылды. Әлеге машинадагы 3 кеше һәм Лада автомобилендәге ир белән хатын шунда ук һәлак
була. 22 көне Баулы районында Renault Logan һәм Renault Sandero автомобильләре бәрелешеп, 3 кешенең гомере өзелде. Әлеге фаҗиганың сәбәбе дә тизлекне дөрес сайламау һәм каршы як юлга чыгу. 4 кешедән бер хатын-кыз гына исән кала. Шул ук көнне Минзәлә районында ир белән хатын утырган автомобиль һава торышын исәпкә алмыйча зур тизлек белән каршы як юлга чыга һәм идарәне югалтып газель белән бәрелешә. Монда исән калу мөмкинлеге бөтенләй юк иде ди инспекторлар. Нәтиҗәдә 2 кеше һәлак булган. Безопасного обгона достаточно. Әгәр автомобиль йөртүче каршы як юлга чыга икән, сул яктагы машина кимендә 300 метр ераклыкта булырга тиеш. Иң яхшысы хәрәкәтне транспорт юк вакытта гына башларга кирәк. Призываем всех выполнять маневр обгона только в том случае, если на встречной полосе вовсе нет транспортных средств. Казанның Җиңү проспектында Lada Granta машинасы юл шатында идарәне югалтып, күпер субайына бәрелеп, әйләнеп каплана. Рульдә баручы егетнең автомобиль йөртү таныклыгы гомумән булмаган. Салонга ул 6 кешене утырткан. 31 яшьлек пассажир шунда ук жан бирә. 21 һәм 22 июнь көне Яңа Шишмә һәм Ютазы районнарында килеп чыккан юл һәлакәтендә 2 кеше һәлак була. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре сүзләренә караганда, алар имиллек кайышын ләктермәгән булган. Алар сүзләренчә, күбесе кайышны менә шулай арттан гына ләктерә. Бу исә гомерне сакламый. Шулай ук велосипед йөртүчеләргә дә юл иминлеге кагыйдәләрен исәпкә алырга киңәш итәләр. Киемдә һәм транспортта яктылык кайтартучы билгеләр булырга тиеш. Узганатында Биектау һәм Тукай районнарында 2 кешенең гомере өзелә. Яшел Үзән районында Nissan автомобиле 1 юлчыны бәрдерә. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре тиздән махсус айлык игълан итәчәкләр. Шул рәвешле аварияләрне киметү юлларын эзлиләр. Кагыйдә бозучылар хакында экранда күрсәтелгән номерларга шалтыратып хәбәр итәргә мөмкин. Ул аноним. Шулпан Касымова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы. БРИКС илләре уеннарында Татарстан спортчылары югары осталык күрсәтте, уңышлары белән аларны бүген Рөстәм Миңнеханов котлады. Спортчылар һәм аларның тренерларын Кремльдә хөрмәтләделәр. Республика егет-кызлары 38 алтын, 14 көмеш һәм 7 бронза медальгә ия була. Россия җыелмасы 1нче урында. 82 ил спортчылары катнашында үткән халыкара ярышлар уңышлы узды. Бу вакыйга спортның сәясәттән ерак булуын тагын бер кат раслады ди республика рәисе. БРИКС илләре уеннары җиңүчеләрен бүләкләү тантанасыннан Гөлнас Феденова. Шушы танылган җырның сүзләрен үзгәртеп әйтсәк, алар бу дөньяга җиңү өчен килә. Казанда узган БРИКС илләре уеннарында спортның төрле төрләрендә иң яхшы нәтиҗәләр күрсәттеләр. Ярышлар тәмамлануга ук аларны республика рәисе Кремльдә кабул итә. Тренерлары да чакырулы. Рөстәм Миңнеханов барысына да рәхмәт сүзләрен җиткерде. Успешное проведение международных соревнований с участием 82 стран мира еще раз доказало, что спорт вне политики. Уверен, спортивные результаты игр БРИКС составили достойную конкуренцию Олимпийским играм. Своими выступлениями вы очередной раз доказали, Татарстан заслуженно признана самым спортивным регионом, а наша столица Казань спортивной столицей России. Спортчы һәм тренерларга ТССРның 100 еллыгы медальләрен тапшыралар. Көрәш, билбаулы көрәш, самбо, ауыр атлетика, фехтование, бокс, суга сикерү, спорт гимнастикасы, безнекеләр алдынгы булган юнәлешләр төрле. Кайбер спортчылар берничә медальгә лаек. Яршалыдан 73 килограммга хәтле авырлыкта чыгыш ясаган Зөлфәт Гәрәев штанга күтәрү буенча 2 рекорд куйды. 156 һәм 180 килограммны күккә чөя. Бу соревнованиягә безнең узак подготовкага 4 сбор, 80 көн. И выступление белән үзем алдым доволен, потому что 2 рекорд России куйдым. Медальләр буенча рекорд куючы гимнаст Даниил Маринов, 19 яшьлек спортчы төрле дәрәҗәдәге 5 бүләк, шул исәптән 2 алтын иясе. Это были мои первые международные. Бу минем өчен беренче халыкара ярыш иде. Гомерлеккә хәтердә калачак. Горурланам, узак әзерләндек. Хәзер җыеннар көтәм. Ял итәргә әллә ни вакытта калмый. Июль ахырында Россия кубогы узачак. Олимпия чемпионы Казан кызы Марта Мартьянова БРИКС уеннарында да чемпион булды.
В домашних стенах только хотят золотой медаль, причем... Туган җиремдә бары алтын медаль аласы килде. Залда туганнар, дуслар күбәйде. Безнең мәктәптән кечкенә кызлар килгән иде. Уңышлы чыгыш ясарга теләдем. Шулай булды да, бик шатмын. Татарстан егетләре БРИКС уеннарында көрәш буенча төрле үлчәү авырлыкларында иң яхшы нәтиҗә күрсәтүчеләр. Минем беренче менә шәкерт универсиадада чемпион булып калды Илнар Галиев. Бу менә Ислам минем шәкерт Фаляхов. Бу БРИКС ярышында менә топ чыкты 70 килограммга кадәр үлчәү авырлыгында көрәшчеләр арасында. Мин үземнең көрәшчеләр белән горурланам. Россиянең икенче командасыннан Эмиль Зиганшин белән яхшы көрәш булды һәм финалда үзбәк малае әйбәт көндәшлек күрсәтте. Шунысы да кызык булды инде, көндәшлек күрсәткәндә җиннең бәясе арта бит инде. Россия Федерациясының командасына ул безгә горурлык бирде. Biz anda birinchi topir qatnashqach, hislarni аңлатып бетерә торган түгел. Гроссмейстер Владислав Артемьев Татарстанның атказанган физик тәрбия хезмәткәре булды. Ул шахмат буенча иң яхшы нәтиҗә күрсәтә. Бүген барлыгы 33 спортчы һәм тренер бүләкләнде. Рөстәм Миңнехановның үзенә БРИКС илләре уеннарының истәлекле медальләрен тапшырдылар һәм шундый зур спорт бәйрәме өчен рәхмәт җиткерәләр. Сезгә, бүтән спортчыларга, бүтән тренерларга, бүтән кешеләргә бик зур рәхмәт. Мондый бәйрәм ясаган өчен горурланам сезгә. Бик зур рәхмәт. Гөлназ Сайфетдинова, Алмаз Зыятдинов, Яңа гасыр каналы. Казанның Тынычлык бистәсендәге каенлыкта бер юлы 2 тантана үтте. Сабан туе һәм БРИКС илләре уеннарының ябылу тантанасы анда меңләгән кеше җыелган. Аеруча чит ил вәкилләре күп. Халыкара ярышта катнашкан спортчылар Сабан туеның матурлыгы аша күп милләтләр Россия тарихы белән якыннан таныша алды. Үзләре дә капчык киеп йөгерә, көрәшәләр, чүлмәк ватып карадылар. 800-гә якын артист исә төп мәйданда Сабан туе йоласының асылын күрсәтте. Тарих битләренә язылачак Сабан туен хәбәрчебез Илдар Сәфиуллин күреп кайтты. Менә Казанның Тынычлык бистәсе Сабан туе әле башланмаган. Бераз яңгыр тибрәп торга карамастан, монда җыелучы халыкның кәефе бик күтәренке. Менә күргәнебезчә, килгән халыкны шундый милли киемдәге егетләр һәм кызлар каршыла. Ә биредә исә үзебезнең милли ризыкларыбыздан авыз итеп карарга мөмкин. Чит ил кунаклары Сабан туена аеруча зур кызыксыну белән килә. Мондый бәйрәмдә яңгыр кымачау итә димени. Биредә БРИКС илләре уеннарында катнашучылар, шул илләрнең спорт министрлары БРИКС илләре шәһәрләре берлеге форумында катнашучылар җыелган. Сабан туена килүче дәрәҗәле кунакларны ипи туз белән каршылалар. Ярышларда җиңүгә омтылучы чит ил спортчылары Сабан туендагы уеннарда да актив катнаша. Биредә нинди милләттән булу мөһим түгел, кәеф күтәренкелеге кирәк. Бразилия егете татарча көрәшә, Сенегал спортчысы капчык киеп йөгерә, Венесуэла вәкиле чүлмәк вата. Бу дуслык бәйрәме. Россиядә беренче тапкыр мондый күңелле чараны моңарчы бер кайда да күргәнем юк иде. Мин бик шат, рәхәтләнеп уеннарда катнашабыз. Я потому что казанский. Мин үзем Казан спортчысы булгач, Сабан туенда беренче генә катнашуым түгел, тик бу елгысы аеруча да күңелле, кунаклар күп. Я участвовал в конкурсе горшков. Мин чүлмәк ватырга тырышып карадым, тик җиңел түгел икән. Монда күзне бәйләделәр, ә без боксчылар күзләр ачык килеш ярышларга өйрәнгән. Венесуэла делегациясе бигрәк тә җитез, алар барлык ярышларда осталыкларын күрсәтә. Ә Бразилия спортчылары Сабан туена үз әлемнәрен алып килгән. Алар татар халкының милли бәйрәме үзләренең карнавалына охшаган ди. Кунаклар әйтүенчә, мәдәни мирасын саклау зур байлык. Бик мавыктыргыч чара. Без татар халкының мәдәнияте белән якыннан таныштык. Шул кадәр зур бәйрәм оештыргансыз, сокланып карап йөрим. Сабан туенда Татарстанның 11 районы үз утарларын оештырган. Алар белән Рөстәм Миңнеханов, Минтимер Шәймиев, Татарстан рәисенең улы Искәндәр һәм башка кунаклар танышты. Рөстәм Миңнеханов үзе дә Алексеевск районы утарында пычкы белән утын кисте, кадак какты. Ә улы тәнкә сукты. У нас моторная пила была. Я же в литрамбоне вырос. Һәр ишек алдында милли үзенчәлекләр, җирлектәге һөнәрчелекне тәкъдим итәләр. Менә мисал өчен Күкмара сөтчелек буенча алдынгы итекләре белән дан тота. Яшелүзәндә легендар караплар төзелә. Шуңа ишек алдын фонтан белән бизәгәннәр. Биредә 200 килограммны чәкчәктән дә авыз итәргә мөмкин иде.
Татлы ризык Сөембикә манарасы рәвешендә эшләнгән. Татар халкының атаклы мәгърифәтчесе Коем Насри тормышы белән дә таныштыралар. Район башлыгы Михаил Афанасьев үзе дә милли киемдә. Бүген бик зур бәйрәм, бүген Сабантуй, бик күп халык келде, бик күп кунаклар, бик без шатбыз. Безнең белән бергә булганыбыз без бик шатланабыз. Гаилә елы уңаеннан Рөстәм Миннеханов белән Минтимер Шәймиев узак еллар бергә тату гомер итүче гаиләләр белән аралашты. Дәрәҗәле кунаклар Сабантуенда Татарстанның алдынгы авыл хуҗалык хезмәтчәннәренә бүләкләр дә тапшырды. Чит ил спортчылары һәр ишек алдын диккать белән күзәтә. Аларга милли бизәкләр дә, уеннар да кызыклы. Тынычлык бистәсендәге Сабантуена 40 илдән 600 артык кунак килгән. Һәммәсе дә БРИКС уеннарында катнашучылар. Татарстан, как Казань, всегда рады нашим гостям. Без һәрвакыт кунакларны каршы алырга шат, дөрес һава торышы бераз без көткәнчә үк түгел. Бер атна элек җиңел атлетика ярышлары вакытында яңгыр яуса, бүген ул чакта кебек эссе булса, әйбәтрәк тә бит, нишләтәсең? Шулай да бәйрәм бик матур уза. Сабантуйның төп мәйданында милли бәйрәмнең тарихы һәм аслы турында театралаштырылган тамаша күрсәтәләр. Быел ул аеруча зурлап оештырылган. Анда 800-дән артык артист җәлеп ителгән. Милли гореф-гадәтләр турында сөйләгәндә чит ил вәкилләре өчен экранда тәрҗемә тексты чыгып бара. Трибуна шыгрым тулы. Сәхнә зур капка һәм тәрәзә йөзлеге рәвешендә эшләнгән. Бу Татарстан һәм Россиядәге күп милләтле халыкларның дус яшәве, килгән кунакларга карата ачык йөзле булуын тасвирлый. Менә мәйданга БРИКС илләре уеннарында катнашкан дәүләтләрнең байракларын алып чыгалар. Рөстәм Миннеханов халыкны сәламләп, халыкара уеннарның рәсми рәвештә ябылуын игълан итте. Шән күңелдән барыгызны да бүгенге матур бәйрәмебез Сабантуй бәйрәме белән котлыйм. Исәнлек саулык барыгызга да. Игры БРИКС завершились. Всем спасибо участникам этих спортивных соревнований. Аплодисменты нашим спортсменам. Сезне барыгызны да чын күңелдән безнең милли бәйрәме көтеп алган Сабантуй белән чын күңелдән котлыйм. Барыгызга да исәнлек, саулык, бәйрәмебез мубарак котлы булсын. Казандагы ярышлар һәр вакыттагыча югары дәрәҗәдә үтте ди дәрәҗәле кунаклар. У нас не было сомнений. БРИКС уеннарын Казанда үткәрергә карар кылганда, аның монда югары дәрәҗәдә оештырылачагына бернинди дә шигебез юк иде. Һәм сез аны расладыгыз да. Уңышлар сезгә бәйрәм белән. Сабантуй байрамыгыз котлы булсын. Сезне Сабантуе белән тәбрик итәм. Мин 1000 еллык тарихы булган Казанда уза торган шушы бәйрәмдә катнашуыма шиксез шатман. Безне сезнең белән дуслык җепләре бәйли. Сабантуенда яңгыр яул, күркәм күренеш, муллык белгесе, уңышка өмет зур дигән сүз. БРИКС илләре уеннары киләсе елда Бразилиядә узачак. Безнең спорт белгечләре аларга оештыру мәсьәләсе буенча һәр яклап ярдәм итәргә әзер. Илдар Сафиуллин, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Казан вузларында белем алу күпмәгә кыйммәтләнгән абитуриентлар өчен иң кыйбатлы саналган белгечлекләргә ни өчен инде быел ук эш тәкъдим итүчеләрдән сорау юк. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Махсус хәрби операция зонасына Яршаллыдан 800 тоннага якын гуманитар йөк озатканнар автокалада Лисичанск халкын кайнар ризык белән тәэмин итү буенча хәйрия проекты дәвам итә. Көн саен Татарстан волонтерлары 10 000 кешелек кайнар ризык әзерли. Хәрбиләргә булышу юллары турында автокалада эшлекле дүшәмбе утырышында сөйләштеләр. Наил Мәгдиев махсус хәрби операция зонасында шәхсән булып кайткан. Мэр хәрбиләргә нәрсә кирәк булуы белән кызыксына. Утырышта ул гуманитар йөк туплауда һәм махсус җиһазлар алуда теләктәшлек күрсәтүче оешма предприятие коллективларына рәхмәтен җиткерде. Командиры воинских частей поблагодарили. Хәрби частьләрнең командирлары шәһәр халкына ярдәм һәм төрле яктан булышлык өчен рәхмәтле. Чаллыларның хәрби рухы нык, бу бик сизелә. Боевой дух челнинцев, он чувствуется. Татарстанда 31 июльгә кадәр контракт төзеп хәрби хезмәткә китүчеләргә 700 000 сум акча түлиләр. Район шәһәрләр предприятиеләрнең дә матди ярдәмен исәпкә алсак, бер тапкыр бирелә торган акча миллион сумга җитәргә мөмкин. Контрактны Россиянең теләсә кайсы төбәгендә яшәүче кеше безгә килеп төзүела. Казандагы Батыр үзәгендә документларны һәм медицина белешмәләрен җыярга ярдәм итәләр. Өстәмә мәгълүматны экранда күрсәтелгән номер буенча белешергә мөмкин.
Оршай районының Яңа Кишет авылына солдат Закир Валиевның жәсәден алып кайттылар. Аны эстабарлар Новгород өлкәсендә узган ел тапкан. 1941 елда сугышка китә, укчы полкында хезмәт итә, 42дә хәбәрсез югала. Бары тик 82 ел узгач кына Яңа Кишеткә мәңгелеккә кайта ул. Кызлары һәм оныклары аны туган авылында җирләргә була. Экспедиция вакытында Закир Валиевның нинди шәхси әйберләренә тап булганнар, районда аның исемен ничек мәңгеләштерергә планлаштыралар. Бу хакта Алия Сабирова. 1942 елның 18 июлендә хәбәрсез югала. Язмышы катлаулы, кайту юлы озак. Солдат Закир Валиев 82 ел хәбәрсез югалган дип саналган. Хәзер аның җасады туган туфрагына инде. Закир бабайның әтисе һәм әнисе җирләнгән монда. Бұрынғы каберләр бар безнең. Шуның өчен әтине дә мин монда алып кайттым. Шул цепочканы эздермәсен өчен туганнар белән сөйләшеп, чтобы монда алып кайтып, обязательно җирләргә. Үзебездә бик эзләрек без аны компьютердан да, разный платформада инде шулай. Но булмады. Но менә группа журавли таптылар. Рәхмәт аларга бик зур. Чын күңелдән, безнең туганнардан, оныклардан. Закир Валиев фронтка туган авылыннан 1941 елда китә. Сугышка 2 абыйсы белән алынган. Ул Суслонгер лагеренә эләгә, аннары 65-нче укчы полкында хезмәт итә. Башта фронттан хатлар да килгәләгән, соңрак аның хәбәрсез югалуы билгеле була. Самое главное, вот медальон. Солдат медальонын Череповец шәһәре эстабарлары Новгород өлкәсендә тапкан. Кәгазьдәге мәгълүматны Закир бабай үзе язган була. Монда аның туган урыны, хатынының исем-фамилиясе күрсәтелгән. Шинель кисәге, төймә, дарулар салынган пробиркалар, котелок тоткасы, табылдыклар арасында шулар да бар. Удача у нас первая вот такая. Бу мөгъҗизага тиң медальон эчендә мәгълүмат язылган кагаз бик сирәк була. Солдатларның туганнарын табуда зур уңыш. 7 ел эчендә 117 солдатның җәсәденә юлыктык. Шулар арасыннан бары тик бер кеше Закир Валиевны генә ачыклый алдык. Аны улы янында Яңа Кишет авылы зиратында җирләделәр. Бабайның җаны тыныч булыр инде. Мин шулай дип беләм. Соңгы елларда Арча районына 6 Кызыл армия ишенең җасадын алып кайтып җирләгәннәр. Аларның исемнәрен мәңгеләштерү буенча эш алып барыла. Аның табылуы безнең өчен зур вакыйга. Без инде аны бүген менә туган җиребездә җирлибез. Әлбәттә, аны җирләп кенә аның белән эш бетми. Безнең инде аның исеме мәктәпкә дә кертеләчәк. Безнең шушы бик ватан сугышында һәлак булган безнең сугышларыбызның, батырларыбызның, геройларыбызның мемориалына да без аны мәңгегә язып куячакбыз. Истабарлар алып кайткан ядкәрләрне туганнары мәктәп музеена тапшырды. Закир Валиев истәлекләре аша яшь буында да ватанпәрвәрлек хисе артсын дип телиләр. Алия Сабирова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы. Сез дүшәмбе көн вакыйгалары белән таныштыгыз. Хәзер рекламадан соң Айрат Шамс һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Ә мин исә сезнең белән саулашам. Сәламәт булыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Что-что? 8? Нет, 28. 28 показателей здоровья. Биохимический анализ крови в Гемотест. Подробности на гемотест.ру. От мух Мухаяр. Мне тут доктор прописал побольше положительных эмоций. Не тебе, а нам. Все лето совершай покупки в аптеках Фармленд. Получай фишки и обменивай их на подарки. Смотри, какой подарок мне вручили. Не тебе, а нам. 10 июльдән 14-нә кадәр Шәрык клубы комплексы ишек алдында Шаткалар музыка фестивале уза. Программада Камал театры оркестр концертлары, популяр башкаручылар чыгышлары һәм Башмагым музыкаль спектакле. Татарстан урамы 8-нче йорт. 6 яшьтән өлкәннәр өчен. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанда киләсе тәүлектә һава торышы тотырыксыз булачак. Хәзер тулырак. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Арча, Балтач һәм Яшелүзәндә алмашынучан болытлы. Урыны белән яңгыр явачак. Көндез температура +15-18, төнлә +10-12 градус. Буа, Кайбыш һәм Тәтештә аязучан болытлы. Явым-чымсыз диярлек. Көндез температура 17-18, төнлә 11-14 градус җылы. Нурлат, Чистай һәм Яңа Шишмәдә болытлы. Урыны белән яңгыр явачак. Көндез температура +15-17,
төнлә 10-13 градус. Яршаллы Әгерҗе һәм Менделеевскта алмашынучан болытлы. Урыны белән яңгыр көтелә. Температура көндез 14-16, төнлә 10-12 градус жылы. Әлмәт, Баулы һәм Лениногорскида температура көндез 13-16 градус, төнлә 9-10 градус жылы. Монда да алмашынучан болытлы, урыны белән явым-төшем. Республиканың туристлык шәһәрләрендә температура төшә. Зөядә көндез 18, төнлә 13 градус жылы булачак. Алмашынучан болытлы, явым-төшемсез диярлек. Булгарда көндез 18, төнлә 13 градус жылы. Монда язучан болытлы, явым-төшемсез. Алабугада температура көндез плюс 17 градус, төнлә 11 градус жылы. Болытлы була, яңгыр явачак. Казанда явым-төшем фаразланмый. Көндез температура 18, төнлә 14 градус. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 747 мм тәшкил итә. Җил төньяк көнбатыштан секундына 6 метр тирәсе. Дымлылык 43%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар. Уңышлар сезгә.